Тыңлый белсәң әгәр, моң табарсың мәгәр. Кем әйтте моны? Әкият ишігін ашты, әйлендірді, урап алды. Келешекте болар нилер, кім қоя келіп жетер. Мажаралар тұра алда, бір кім қалмай кірер анда. Геройлар шыға, жауап табарға, инше бір тігін ұрланар ма, жоқ ма? Бұрын заманда кешеләр төрле мажаралар, хәтәр сәяхәтләр, серле урманнар, су асты патшалыгы, явыз сихерчеләр һәм мәрхәмәтле тылсым ияләре турында әкиятләр уйлап чыгарганнар. Еллар үткән һәм буыннар алышынган сайын әкиятләр дә күбәйгән. Шулай итеп, күп еллар үткән һәм кешеләр әкият дөньясы төзегәннәр. Гасырлар буена кешеләр дә, әкиятләр дә үзара дус һәм тату яшәгәннәр. Ләкин көннәрнең берендә барысы да үзгәргән. Кешеләр намуслы, мәрхәмәтле, күркәм булуның ни икәнен дә онытканнар. Һәм аларның тормышына ялган һәм хәсрәт, ызгыш талаш, сугышлар үтеп кергән. Һәм кешелеккә тиздән юкка чыгу куркынычы янаган. Шул вакытта тылсымлы дөнья үзендә яшәүчеләрнең барысын бергә җыйган. Бу гаҗәеп затлар үз дөньялары өчен кешеләргә рәхмәтле булганнар һәм үзләрен уйлап табучыларны ничек коткарырга дип бик озак баш ватканнар. 7 артефакт, 7 тылсымлы инҗе бертеге булдырылган. Һәр инҗе бертегенә кешелек тарафыннан юкка чыгарылган бер яхшы сыйфат салынган. Үзләренең тылсымлы көчләре ярдәмендә инҗе бертекләре кешелекне коткара. Тик аларның көче гомерлек булмый. Әкият дөньясын тагын караңгылык каплый һәм кешелеккә тагын куркыныч яный. Шуннан бирле һәр 365 ел сайын җирдә яшерен бүлмә һәм дөньяларны тоташтыручы ишек ачыла. Ләкин бары тик иң-иңнәр, зирәк кыз һәм батыр егет кенә әкият дөньясына эләгә һәм кабат инҗе бертекләренең тылсымлы нур чәчүенә ирешә ала. Башланды. Вакыт килеп җитте. Вакыт килеп җитте. Инҗе бөртекләрен нурландырырга вакыт. Балалар бүлмәне ачтылар. Мин бер нәрсә алып килдем. Кирәге чыга калса дип. Кая килеп эләктек без? Бәлки бу беренче әкияттер инде. Һәм безгә монда беренче инҗе бөртегенең көчен кире кайтарырга кирәктер. Ничек кире кайтарырга соң аны безгә? Игътибар белән кар әле. Берәр нәрсә моңа ишарәлидер. Ишарә. Каян табарга соң аны? Сыер урын име? Сиңа монда һәр нәрсә музыка уен коралын хәтерләткән кебек тоелмыймы? Тагын бу урман уралып беткән бугай. Әйе, ниндидер пәрәвәзгә. Бәлки үз кылларынадыр. Әйе, менә ни өчен монда шундый тынлык икән? Хәзер без барысын да үзгәртәбез. Яле, нәрсә бу монда? Тукта, Роман. Мин бер нәрсәгә дә кагылырга кирәкмәсдер дип уйлыйм. Музыкаль урманга килеп чыкканнармы шунда? Тизрәк җибәр мине шунда. Хәзер барысы да булар. Сире соль фа ми ре до, шул үлән микән миндә. До ре ми фа соль ля си, әкияткә күчерсин.
Нишләп шулай озаксың, Син нәрсә? Теге юлы шаман белән булган хәлне оныттыңмы әллә? Мин бит сиңа бер нәрсәгә дә кагылма дидем. Ә нигә алайса монда уен кораллары шул кадәр күп? Һәм барысы да тынып калганнар. Бәлки аларда уйнаучыларга нидер булгандыр. О, торба. Бер тапкыр өргәннән бер ни булмас әле. Мин берни күрмим. Алыгыз аны, алыгыз. Ул минем шәшимдә. Рома, Рома. Зөләйха, сак бул. Кыш. Энҗе бертеге. Hey, тукта! Кая барасың? Энҗе бертеген кире бир. Зөләйха, тизрәк. Энҗе бертеген урладылар. Күзлек. Минем күзлегем. Уф, ватылмаган икән. Тизрәк инде. Аны куып җитәргә кирәк. Сәер ябалак. Башлык кигән. Минем аны кайдадыр күргәнем бар бугай. Роман, йорт иясе бит бу. Алайса энҗе бертеген ник урлагансың ул? Карале, ул безгә нидер әйтергә тели бугай. Энҗе бертеге кайдасың? Зөләйха, син күрмисеңме? Таптым. Әнә ул. Бик яхшы, Зөләйха. Нинди тавыш анда? Рома, сак бул. Менә сиңа мә. Бәйдән ычкындырырга кирәк аны. Нәрсә бу? Курыкма, мин синең янда. Сез кемнәр? Безнең урманда нишләп йөрисез сез? Хулиганнар! Син үзең кемсең? Урманны син чуалтып бетердеңме? Бер нәрсәне дә чуалтмадым мин. Кыллар ясыйм мин. Музыкаль урман бит бу. Минем урманның хуҗасы канатлы Тулпар атка ярдәм итәсем генә килгән иде. Ә мин ярдәм итә башласам, һәр нәрсә чуала. Менә инде хәзер урман тынып калды. Тулпарга мин үзем генә ярдәм итә алмыйм. Борчылма. Без сиңа ярдәм итәргә тырышырбыз. Әйдә, синең пәрәвез җипләреннән пәрдә ясыйбыз. Сәхнә ясыйк, шып-шын концерт куйык. Сезнең урманыгыз музыкаль бит. Бер пәрәвез. Менә икенчесе. Тирә-як матурланып китте. Сәхнә төзелде, янәшә пәрдәсе. Ләлә чәчәкләре бергә үрелде. Символ булып, чәчәк аталәлә. Татар бизәкләре шулай үрелә. Символ булып, чәчәк аталәлә. Татар бизәкләре шулай үрелә. Нишек матур, без булдырдык. Ура! Ура! Шәп булды. Шиксез рәхмәтлемен. Үрмәкүшкәй, булдырдың. Ләкин башка алай артык тырышма. Безне куткаручыларны кем дип белик? Минем исемем Зөләйха. Ә бу Роман. Бик шатмын. Ә мин Тулпар, шагыйрь һәм музыкантларны илһамдыручы. Ә от ничек илһамландыручы булала? Тулпарны булмый ияләштереп, ишәк күкиерми кишер кимереп. Бер сызгырга килеп җитми ул. Шагыйрь булсаң, син аннан илһам ал. Һәр кемдән индидер шөгыль була, тик талантлы гына дәрәҗә ала. Бер куплет ятулы шигырь тусын, бу мөһим түгел, илһам гына булсын. Рухи азык аласылары килеп, алтын тавы күпләр бирергә тели. Тик алтыннан җавап тапмассың, ул булмады анда бер кайчан. Иң мөһимен тот һәр шагыйсеңдә, хәзинә ул синең йөрәгеңдә. Һәм якты төз балкып кабыныр, сорауга шунда җавап табылыр. Роман, карале. Инҗе бертегенә нур сибелә башлады. Сез энҗе бөртекләренең варисларымыни?
Сезгә язганны башкарып чыктыгыз. Хәзер табышмакка җавап табыгыз да, аннан соң кире кайтырсыз. Әйе, табышмак. Ничек иде әле анда? Тыңлый белсәң әгәр, моң табарсың мәгәр. Мин аңладым. Моң ул музыка, рухи язык. Димәк, безнең инҗе бөртеге моң. Менә ничек эшли икән ул? Коткардыгыз бүген әкиятне. Табышмакка җавап таптыгыз. Күңелләрдә йөрткән гүзәл моңны сез шундук аңлап алдыгыз. Әллә нинди әкият булды бу? Я музыкаль урман, я канатлы ат, я йорт иясе ябалакка әверелә. Бу бит әкият. Анда төрле хәлләр булырга мөмкин. Уңышлар! Әкиятта ұшып йөрү бер дә җиңел түгел икән. Нәрсә булды соң анда? Сөйлә инде. Күз алдына китер. Мин торбадан ұшып чыктым да, инҗене эләктереп ұшып киттем. Бөркет.